Вода мешает открыть дверь снутри. Хәзердә үткән-сүткән кешенең өстенә төшәргә мөмкин, ди Фатиха Мирхан урамының 49-нчы йортында яшәүче Роза Гайнуллина. Бу катта өлкәннәр дә, балалар да бар. У нас масса проводов. Үткәргечләр элек беркетелгән иде. Төзүчеләр ремонт эшләре вакытында аларны алган да шуннан бирле эленеп торалар. Һәм шундый ук хәл йортның тагын 6 катында күзәтелә. Менә без хәзер мисал өчен 2нче катта, монда да шундый ук үткәргечләр асылынган һәм биредән узучы озын буйлы кешенең хәтта бу үткәргечләргә башы тиергә дә мөмкин. Бу йорт 2020 елда ремонтлана. Эш тәмамланганга 2 айдан артык. Шыбыклар да шул вакыттан бирле асылынып тора ди яшәүчеләр. Куркыныч. Мен кичне булгач үтәм дә китәм, карамыйм да. Кемнәр өчен менә куркыныч дип уйлыйсыз? Мен инде карап йөрим, әйтәм, дәләгә микән берәр кешегә дип. Шулай дип йөрим инде. Конечно, яшәргә кирәк аларны. Здесь у нас дети маленькие бегают. Монда безнең балалар, аныклар чавап йөри. Алар бит куркыныч, күптән түгел балалар сикереп бу чыбыкларны тотарга да тырышкан иде әле. Йорт 1980 елга уңайлы йорт идарәче оешмасына карый. Ремонтны да алар ясаткан. План буенча инженер коммуникацияләре түбә, фасад керә торган урыннар яңартыла. Асылынып калган чыбыклар йортның гомуми милке саналмый. Шуңа идарәче оешма алар өчен җаваплы түгел дип белдерделәр безгә бүген. Бу чыбыклар аша безнең собственниклар алалар телевидение, IP-телефония, интернет һәм үзләре заказчик булып торалар. Бу очракта үзләре контролировать итәргә тиеш. Трак коммуналь хуҗалык тармагында иҗтимагый күзәтчелек үзәгендә әйтүләренчә, һәр фатир хуҗасы аерым-аерым интернет провайдерларга мөрәҗәгать итмәсен өчен бу очракта идарәче оешма аша эшләргә кирәк. Жители обращаются в управляющую компанию. Йортта яшәүчеләр идарәче оешма чыбыкларны сузган провайдерларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Соңгылары хилафлыкларны бетерергә тиеш. Гәрчә ул инде капиталь төзекләндерү вакытында ук тәртипкә китерелергә тиеш иде. Идарәче оешма интернет провайдерларга хат юллаган инде. Һәрбер иде капиталь ремонт башланыр алдыннан без оператор связьларга җибәрәбез хатлар, факсограммалар, аларны чакырабыз, үзләренең оборудованиеларын, кабельләрен норматив состояниегә китерсеннәр өчен. Более того, капремонт барган вакытта бу эшләр җайлырак булсын өчен махсус кабель каналлар калдырабыз. Әлегә Әмирхан урамындагы бу йортта эш операторы гына үз чыбыкларын тәртипкә китергән. Алар монда җидәү. Провайдерларга идарәче оешма февраль ахырына кадәр вакыт биргән. Бетермәгән очракта инде безнең башка калмый, без вынужден будем демонтировать. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.